Кыска вакытлы ялга кайткан бер төркем махсус хәрби операция яугирларына дәүләт наградалары тапшырылды. Һаумыгыз, эфирда интервью, студияла Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы махсус хәрби операцияларда катнашучы шәфкать туташы Ләйсән Ниргизова. Һаумыгыз. Саумыз. Ләйсән Фәнзиловна, һез инде 2 ел яңлышмаһам, махсус хәрби операцияларда катнашагыз. Бына был карарыгыз ничек кабул ителде? 2 атнага 24 елның июль айында 2 атнага волонтер булып барып кайткачтан калырга булдым. Мында ярдәмем күбрәк кирәк дип уйлыйм. Ягъни тәүдә барып күреп кайттыгыз. Әйе, волонтер булып барып кайттык та контрактка кул койдык. Буга тиклем кайда эшләйнегез, кайда җибәрделәр һездә ирекне? Хәтле Куватова исемендәге республиканский клинический больницада эшләдем. Шулай шәфкать туташы булып эшләдегез. Шулай шәфкать операция шәфкать туташы булып эшләдем, әйе. Ни өчен барырга булдыгыз? Буна файдагыз унда күбрәк булырга тиеш дип кенә уйламаныгыз бит инде. Һез уйланыгыз, хайланыгыз, барһында үлсәп, барһында аңлап, хайланыгыз, башкардыгыз бу адымда. Мин анда волонтер булып баргачтан кайтып китә алмадым уже. Минем анда ярдәмем кирәккәчтен калырга булдым. Гаиләгез, якындарыгыз ничек кабул итте бу карарны? Гаиләм каршы килде, әтә белән дә каршы килделәр, ләкин бу минем Һеҙҙең карарыгыз булды? Әйе, минем карарым булды. Бер 2 айдан соң әтә сөйләшә башлады инде әкренләп, азрак ачуланып калган. 2 айдан соң сөйләшә башлады минем белән. Нимә тине һеҙгә? Барырга кушмаганы, әннәгә дә әйткәне. Минем карарым булгачтан мин киттем инде. Ярдәмем анда күбрәк кирәк, чем монда дип уйлыйм. Гомумән ни өчен бына медицина юлын хайлагайныгыз? Һез белүемсә, махсус хәрби операцияга барганга тиклем инде тиздә ел, 10 елдан артык республика клиник дәваханасында эшләгәнһегез, тәҗрибәгез байтак кына булган. Ни өчен медицинаны хайлагайныгыз? Медицина шәфкать туташы булырга бәләкәйдән үк хыялланган идем. 2007 елда әтә Илте Башкирский медицинский колледжга 2011 елда биттем мин аны. И шуннан бирле шәфкать туташы булып эшләйм. Нимә охшай бу медицина өлкәһенең? Ярдәм итүем кешеләргә. Туранан-тура һез шәфкать туташлары кешеләр белән эшләйсез. Шулай һез уларда операциягә әзерләйсез, соңнан күзәтәсез, карайсыз. Димәк, бuna ошо ярдәмне күрү һезгә нык охшай. Әйе. Бuna был үзебезнең республика клиник дәваханасында эшләгән вакытта нимәгә өйрәндегез, һезгә ундагы өйрәнгәнегез, соңнан госпитальдә эшләгәндә ничек ярдәм итте? Республиканский больницада Москва врачлары белән эшләдем. Аларның опытларını күбәйбергә өйрәттеләр алар миңа. Мин тегендә баргачтан миңа эш җиңел бирелде. Күбрәк нинди операциялар? Төрле операциялар мөгаен. Төрле операциялар, алар күп, әйгел бер төрле генә бармай. Бар авырлары да, бар җиңелләре дә. Эш ул һәр вакыт һездән югары бына ниндидер белем талап итә, тәҗрибә талап итә, шулай бит. Нимәгә өйрәнеп булмай? Һаман да һез интенсив эшләһәгез дә, айрыса хәрби госпитальдә нимәгә өйрәнеп булмай? Кеше бөтен әйбергә дә өйрәнә дип мин шутлайм. Гаиләмнән ераграк булгач шунсы гына авыр. Булай җиңел бирелде. Кирип киттем тиз генә. Операциягә килгән яугирларга уларга нимә кирәк, ничек ярдәм итәргә тырышагыз? Уларга бит инде медицина яклап кына ярдәм итү түгел, психологик яктан да ярдәм кирәк, сөйләшергә дә кирәк. Әйе, сөйләшәбез, аңлатабыз, тынычландырабыз. Шуннан әйбәтләп кирип китәләр. Кеше тоже төрле була. Тынычландыргачтан алар үзләре дә сөйләшкәчтан тынычланыбрак яталар инде. Уларга дава ныграк килешә димәк, тынычландырһаң, һөйләшһәң мугаенда. Уртак тел тапһаң улар менән. Ләйсән Фәнзиловна, һеҙҙе кисә республика Башҡортостандың наградаһынан тәбрикләне. Шайморатов медалы һеҙгә тапшырылды. Был награда һеҙгә нимә ул? Нимә аңлата һеҙҙең өсөн? Минем награда намуслы эш башҡарған өсөн дип мин шутлайым. Икенсе медалығыҙ ул Луганск Халыҡ Республикаһының медалы. Әйе, Луганскиның за спасение жизни. Луганск Халыҡ Республикаһының медалы.
һеҙҙең өсөн нимәне аңлата? Шул эшем өчен. Шулай ҡәҙерле наградалар. Әйе. Без ярдәм итәбез күп итеп. Шуңа дип шутлайым. Һеҙ хәрби госпитальдә эшләгәс, батырҙар менән, яугирҙар менән көн һайын осрашып, күрешеп торағыҙ, уларҙы күрәһегеҙ, тип әйтергә мөмкин. Бына нимә ул һеҙҙең өсөн ул батырлык? Бер философик һорау, шулай ҙа моғайын үҙегеҙҙең хәҙер ҡарашығыҙ, фекерегеҙ барҙыр был төшөнсәгә ҡарата. Кешегә батырлык минем өчен кешегә ярдәм итү бер нимәгә дә ҡарамайша. Мөмкин тиклем ярдәм итергә тырышыу. Тимәк, ул яу яланында батырлык ҡылыу ғына түгел, яу яланынан сыҡҡан батырҙарға ярдәм итеү ҙә үҙенә күрә ул ҡаһарманлык тип әйтергә мөмкин. Беләм, һеҙ үҙегеҙҙең олатайҙарығыҙ менән ғорурланаһығыҙ, улар Бөйөк Ватан һуғышы ветерандары, улар тураһында ла бәлки беренсә һүҙ әйтерһегеҙ. Әйе, безнең ҡарт әтәй. Великая Отечественная войнаны үтте, ояғын юғалтып ҡайтты. Безнең өсөн ул шундай ғорурлык, безнең ғаилә өсөн. Һәм бүгенге көндә әйтергә мөмкин, һеҙ бына уның ҡаһарманлык юлынан бараһығыҙ дип әйтергә мөмкин. Әйткәндәй, бына һеҙҙең фамилияғыҙ Иргизова, һәм күп кенә башҡорт мифологияһы буйынса был ҡаһарман, батыр ҡыҙҙар тураһындағы легенданы ҡабатлай. Ирғыҙ, ҡаһарман ҡыҙ тигәнде аңлата, шулаймы? Әйе. Артабан хәрби хеҙмәтегеҙҙә дауам итәһегеҙ, тимәк? Әйе. Отпускаға ғына ҡайттым. Ойның озағында китәм. Нисек үтә ялығыҙ Башҡортостанда? Ғаиләм белән үткәрәм ялны. Аларны мин йылына бер генә күрәм. Шуңа күрә мин әннә әттә белән. Башҡортостан буйлап сәйәхәт итергә, сәфәр итергә яратаһығыҙмы? Яратам, ләкин әннә әттә белән күберәк ваҡыт үткәрергә теләйем. Әле ваҡытта улар эргәһендә булырға теләйем. Әйе. Ҙур рәхмәт, һеҙгә матур ялдар теләйбеҙ һәм иҫән һау Башҡортостанға әйләнеп ҡайтыуығыҙҙы теләп ҡалабыҙ. Рәхмәт зур итеп. Хөрмәтле тамашасылар, студиябыҙҙың ҡунағы махсус хәрби операциялы ҡатнашыусы Шәфҡәт туташы Ләйсән Иргизова булды. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.